Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve berekatuhu hürmetli din kardeşlerim. Sizni Tatar azanı beygisi selamlay. Bugungi derste biz Tatar azanı başka azanlardan nersesi bilen ayrıla, hem anı nişi gittirip dürüst eytirge, hem tavuşunun matur tüs çıgarılışı turunda eytip giderbiz. En birinci şiratda nersesin ol Tatar azanı degen sorawga cevap berip giderge kerektir menimçe. Ol başka azanlardan nersesi bilen ayrılıp tura. Allah'ın rahmeti bilen jidi tüp tüz bulgan kebek, tavuşunu da jidi türlü tüp tonga bölüp bula. Tatar makamında elege jidi tonның bari tek 5-sigine kullanılsa, Künşiğiş makamında jidi ton gana tügül, hatta 2 ton arasında bulgan yarım tonlarda kullanıla. Moğa misal itip biz, hazır Tatar hem Garab makamına kurulgan 2 azanның bir ilişin tonlap öterbiz. Allah Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Yazmada көрінгенше, Tatar azanı Tatar халық жырларына ұқсаш. Демек, Tatar azanында millillik те бар. Әмма азан тағында матуррақ, мұңлырақ шықсын деп, аны жырға ұқсатып, тағы да көбірек милизмлар істеу дұрыс түгел. Анда һәр әйбір шамасын біліп кенә кулланырга тиеш. Азан әйтү ул бик зур җаваплылык та сорый. Моның өчен муазинның тәҗвидне белүе белән бер рәттән, аның тавышы да матур, моңлы һәм көчле яңгырарга тиеш. Чөнки азан әйтү ул үзенә күрә бер акапельны катлаулы әсәр башкаруга тиң. Беренче азанның әйтелү вакыйгасында искә төшереп китик. Азанның сүзләре һәм ничек әйтелеше ике сахабаның төшенә бер үк төнне керә. Логик рәвештә азанны икесенең берсе әйтергә тиеш булса да, Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям беренче азанны Билалдан әйттерә. Чөнки аның тавышы матур һәм көчле була. Шуңа да муазин үз тавышы өстендә эшләргә, аны үстерергә тиеш. Моның өчен безгә төрле күнегүләр ярдәм итәр. Шулай итеп, без беренче сулыш күнегүләренә күчәбез. Иң беренче чиратта кулларыбызны билгә куябыз һәм авыз белән һава алабыз. Шул халәттә авызны ябып, һаваны әкрен генә борыннан чыгарабыз. Һәм шул ук вакытта безнең эчкә алган һавабызны шул положениедә тотабыз. Ягъни, күз алдына китерергә мөмкин безнең алдыбызда шәм янып тора. Менә шул шәмне сүндермәс өчен без һаваны әкренләп кенә сарыф итәргә тиеш. Әлеге күнегүне 10 мәртәбә кабатларга мөмкин. Әлеге күнегү ярдәмендә без тавышыбызны сулыш ярдәмендә чыгарга ярдәм итәбез. Спортсменнар үзләренең чыгышлары алдыннан җылынма күнегүләр ясаган шикелле, муазингә дәген үзенең тавышын җылытырга кирәк. Моның өчен безгә ябык тавыш күнегүләре ярдәм итә. Иң беренче чиратта янәдән кулларыбызны билгә куябыз. Шулай һава алабыз авыз белән. Һәм инде тавышны чыгарабыз бары тик борын ярдәмендә генә. Әлеге күнегү безгә тавыш ярыларын җылтырга ярдәм итә. Ә киләсе күнегүне без ачык тавыш белән ясарбыз. Иң беренче чиратта без һава алабыз һәм шул халәтне саклаган мәлдә без А хәрефен чыгарабыз.
һәм yana тагын бер аваз өстибез. Biz инде басыштан менгән шикелле өскә таба менеп барабыз. Хәй, яна кирегә төшәбез. Хөрмәтле дин кардәшләрем, хәзер инде тавышларыбызны җылыттык, азанның беренче тәкъбирләрен әйтеп карыйк. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Адәм баласының иң матур тавышы күкрәк резонаторлары белән бергә burun резонаторларын кушкан чакта тавыш яруларында барлыкка килә. Азанны әйтә башлаган мәлдә иң беренче бүтән һаваны да чыгарып бетергә түгел, әкренләп кенә чыгарырга кирәк. Шул вакытта безнең азаныбызның башы, кульминациясе һәм ахыры булачак. Хөрмәтле дин кардәшләрем, әлеге дәрес һәм күнегүләр сезгә файда китерер дип һәм үзегезнең азаныгызны тагын да матуррак яңгырарга ярдәм итәр дип ышанып калам. Татар азаны яңгырарга тиеш. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.